Şükür bizden masterlarımız, anlarısımdan şu tarihi bizetlerini öğrenmişler var, tarihçiler var. Sizge nindidir gadeti bulmagan eyberlerge milli tüsmer üstigeli dip kelgenler var mı? Mına yaşlar Hudi dibeteginde, kofta dibeteginde en popüler üskiyimi olalar, bizge alıp kileler. Kişi nişektir özünün şahsi, eyberine, individual buluğuna ihtibar etti. Bir küp okşa kitret alına bir tülün. Biz prosto mene şiitte bizim Tatarlarda azrekne interyerde Tatar milli eyveri bulsun için. Gündelik turmuşta әлеге minderlerini kullanı oңайлama. Kilinni minder bilen karşı alırlar. Kilin bizim minderge Basıp kireyinde. Bizning milli işlenmelerimiz tağında popülerrak bulsun için. Bizge tağın neler işlerge gerek? Kiyimleri de motor bizden. Biz nişapta mene şiit kiyimlerini kiye başlayız motor. Özünde şulay ki şiitini kidiminde. Özümüzni kim görmeydir? Özümüzni kim görmeybiz. Ben sizde motor bir futbol kerekinde. Mahsus kidim. Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 kanalında medeni oğartu topşuğa. Barıгызга da isenlik sağlık dilep sizni selamlayman Gülüse Sыңғатуллина. Milli bizeklerde halkımızın bay tiren tarihi şağıla. Kimlerdir Tatar milli ornamentların yoğluqlarga, gülmeklerge, silgilerge tişirse, topşuğumuzun bugünkü konakları Liliya hem Ferid Vafinlar minderlerge de milli üzünçelik istiler. Bugünkü gemimiz de şul haqta bulur. Hayırlı gün, isensiz hürmetli konaklarımız, hoş geldiniz. Hayırlı gün. Bik tilep geldik, bik yaratıp geldik. Hem indi mine bizge kızıksını uyatkaş, biz indi жүгіре minderlerimizi көтеріп келерге bulduk. Sizni көрүүбүзгө biz bik şadбыз. Рахмат келгениңиз үчүн. Эңгемебизге күчкенче эйдек зәл башта sizни tomoshachilarimiz bilan yaqinlanroq tanıştırып үтик. Ихтибар экранга. Интернет шилтәрендә аларны ия Саба сувенирлары, ия Ихлас Татарстан исеме аша табарга була. Сүзебез Лилия һәм Фәрид Вафиннар турында. Әлеге гаилә һөнәрләренең асылына милилекне, татарлыкны нигез итеп алганнар. Иң элек шунысын әйтергә кирәк. Саба мендәре Татарстанның иң яхшы товарлары исемлегенә кергән. Лилия үзенә брендларын таныту, тукымалар табу юнәлешен алган. Мендәрләрне исә күбесенчә тормыш иптәше Фәрид әфәнде станок ярдәмендә ясый. Башта кечкенә генә тегү машинасы алып, эшне өйләрендә хобби буларак башлаганнар алар. Аннары гаилә башлыгы Хәлил җифетенең җафаланып, мендәргә милли орнаментлар шиккәнен күргәч, зур һәм сыйфатлы җиһаз алып кайтырга ниятли. Эшләрендә бары тик татар бизәкләрен генә кулланалар. Өйләрендә аларын туплаган берничә каталог бар. Шуннан карап мендәрләренә рәсемнәр төшерәләр. Моңа өстәп аларның тышлыкларын, дини әйберләр дә ясыйлар. Вафиннар гаиләсе үз мисалында һөнәрен чын күңелдән яраткан һәр кеше, халкына хезмәт иткән һәр кемнең юлында уңыш юлдаш булуын тагын бер кат дәлилли сыман. Лилия һәм Фәрид иҗатлары белән төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә катнашалар. Ихлас Татарстан хәзер Сабаның гына түгел, республиканың да милли брендына әйләнде. Менә шундый тырыш эшмәкәрләр гаиләсе бездә бүген кунакта. Милләт җанлы шәхесләр дип әйтеп куйсам да дөрес була торгандыр. Һәм әйтергә кирәк, бу бит инде сезнең уртак эшегез, уртак җимешегез. Менә бу эшчәнлектә кайсыгыз нинди эш өчен җавап бирә икән? Лилиядан башлыйм. Әйдәгез. Мин шиге булгач, иң элек хатын-кыз белән бәйләргә яраталар бит инде. Без ияләнгән хатын-кызлар электән борынгыдан үзләре шигеп, тынычланганнар, йортны бизәгәннәр. Шулай дип күз алдына китерәбез. Хәзерге заманда ул алай юк түгел. Чөнки шуннан да дөрес эшнең башы әлбәттә шигүдән башланды, кул белән шигүдән башланды. Игә без машина алып кайтып, Фәрит инде алай дип кул белән шигеп тормыйлар. Аныга яңаша технологиялары бар. Хәзер бит яратабыз технология сүзен кулланырга. Шуннан да безнең тормышыбызда менә шушындый шигә торган яңа төр технология килеп керде. Нигә әле аны кулланмаска? Бу үзенә күрә бер җиңеллек тә бит, шулай бит? Җиңеллек инде әлбәттә яңа мөмкинлекләр ача. Ул бит инде эшләп карыйсың, аның нәтиҗәсе була һәм узак вакыт түгел. Без яратабыз менә шушындый заманада шулай таләп ителә, тиз булсын. Ничектер менә тиз булсын дибез бит инде безгә. Һаман да шул вакытны ашыктырабыз. Шул исәптән хыялланып, технология дигән сүзне кулланып инде монда безнең әлбәттә компьютер эше килеп керде. Замана белән бер аяктан барабыз. Бер аяктан барабыз, чынлап та шулай булды. Без инде хәзер
бу элекке бизек эшләре безнең кул белән эше белән генә тукталып калмаячак икән. Бу безгә мөмкинлек ача. Чынлап та безнең милли бизәкләрне үзебезнең тормышка, яшәешкә кертергә була икән дигән уй белән без чынлап та үзебезнең татар рухын тоеп, бу эшне башлап җибәргә булдык. Әлбәттә башлаганда моны хәтле күләмдә булыр дип уйламадык инде без аны. Менә шулай итеп бизәкләрне өйрәнә, менә шушындый аның ничкәлекләренә кереп китә, ул әлбәттә минем генә эш түгел. Бу тулысынча хәзер Фәритнең иҗади эшенә әверелде. Безнең инде тулысынча Фәрит шушыга хәзер кереп китте. Мендәрнең бизәлешнең ясалышыннан башлап, һәрбер җипнең, һәрбер менә шушы атламына башлап, компьютерда җыю, аны эшләү, аны инде аннары соң мендәрне тегеп кую узак эш түгел. Аның өчен бөтен әсбапларыбыз бар, булдырдык. Шуңа күрә менә аның технология ягыннан, аның эшләү тәртипләре әйбәтләбрәк, тәфсилләбрәк безнең Фәрит сөйләп тә бирер, бәлки аңлатып та китер. Тыңлыйк әле. Күп нәрсә сөйләде инде шундый матур итеп. Миннән шундый матур чыкмый инде. Мин менә кул эшләрен сүздән караганнан матуррак чыгадыр инде. Әйе, иң мөһиме эшләрегез бик матур. Шулай диләр инде. Без дә шулай башлаган идек. Безгә үзебезгә дә башта бик шапмаган иде. Ну, кешегә шабашлагач, шамаган идек, что менә именно бездән шундай бер чыгу. Шулай үсе шулар дип. Образование юк бит инде художественное, Лилиядә образование художественное юк булмагач. Кстати, бер плюсы бар моның, образование булмагач, наверное, безгә экспериментка мастерлар күз ябалар. То есть менә без цветовое решение башта Төсләр әйтәләр. кулланылышынан да без бит инде аның шуны хәтлек тәфсилләп, менә бу тональность белән менә шушылай туры килергә тиеш дигән без калыпларга кысып кирмибез. Без үзебезгә ничек ошый, ничек без күрәбез, шулай итеп эшләргә тырышабыз. Фәритнең аның күз аллауы дөрестән дә икенче төрлерәк. Ул гомер буе эчке эшләр бүлегендә эшләгән, ничектер икенче төрлерәк күрә. Мин хыялыйрак кеше. Менә безнең шул очракта әле спорлар да килеп чыга, без хайран гына фикерләребез безнең таралып та китә. Ну шулай да Фәрит шушы эшне чынлап торып үзе башкарып чыккач, ахыры нәтиҗәсе бик матур чыга инде. Менә ни өчен нәкъ менә мендәрләргә, милли бизәкләрне төшергә булдыгыз? Гадәттә бит инде безнең ул япкычларга, яулыкларга, күлмәкләргә төшерәләр. Ни өчен мендәрләргә тукталдыгыз? Ничек башладык инде? Мендәрләр юк, элек безнең Казан мендәрләре бар иде. Вообще степной народта мендәрләр ул как часть интерьера йортларда положено было. Аннан соң шәхси әйбер дә бит әле. Шәхси әйбердә. Казан мендәрен музейда күрдек тә инде. Менә музейга барганда Казан иске тегелектән калган Казан мендәрләре. Ну, аларны ясылар кыйбат. Уйладык, ничә пәйдәгез ясап карыйк, менә бөтен кеше алу өчен. Бөтен кешедә булсын өчен. Менә шулай башладык та инде. Читләр ала башлады. Иң кызыгы башта чит татарлар ала башлады, читтән килгән. Аннары әкрен-әкрен безнекеләр дә ала башлады. Менә шулай кереп киттек инде. Әкренләп, то есть как неожиданно булды, кеше ашады. Безнең әйберләр әйтләр качественный, әйбәт. Безгә үзебезгә ашады да, шулай калдык инде без мендәрләр белән. Менә сезгә ниндидер гадәти булмаган әйберләргә милли төсмер өстигәле дип килгәннәр бармы? Ниндидер кызыклы тәкъдимнәр белән килүчеләр бардыр? Бар. Ну, беренчедән чигү остаханәсе булгач, безгә инде хатын-кызлар күбрәк үзләренең киемнәрен алып киләләр. Иң беренче киемнәргә эшләп карыйбыз. Тагын Худига. худи менә яшьләр, худи дип әйтик инде, кофта дип әйтик инде. Иң популяр киеме алалар, безгә алып киләләр. Кеше ничектер үзенең шәхси әйберенә, индивидуаль булуына игътибар итә. Менә хәзер һәр кеше үзенең нидер иҗадилыгын үзендә табырга тырыша. Менә шуны ничек тә булса күрсәтергә тырыша. Без аны хуплыйбыз гына. Әлбәттә бизәкләргә килгәндә инде аны уйлап эшләргә кирәк. Безнең Фәрит үзе менә бизәкләрнең асимметриясын, ул аны шуны тырышып эшли инде, үзенең генә яратып куллана торган бизәкләре бар аның. Ул аны үзе аңлатып китерә әле бизәкләр буенча. Менә шуннан да ничек сөйлисез сез аларны?
Монда инде үзегез генә дә уйлап чыгармыйсыздыр. Шул ук вакытта тарих битләренә дә күз сала торгансыздыр. Беренче чиратта. Иң Беренче чиратта это обязательно булырга тиеш как бы оригинал. То есть татар милли орнаментлары, алар күп бит на самом деле. Просто менә үзегез әйтәсез, кемдә Менә гадәттә төп басымны ләлә чәчәкләренә ясыйлар. Сез ниндиләрен кулланасыз? Менә әйтик, мәсәлән, әлеге мендәрдә без инде ләлә чәчәкләре үрнәкләрен күрәбездер, шулай бит? бездә конкретный мендәрләр, конкретный яраткан орнаменты юк. Менә һәр берсе татар бизәге ул үзе караганда матур. Аны просто табып, урнаштырсаң, дөрес урынына урнаштырсаң, аны менә үзе матурлыгы чыга. Менә мен әйтеп киттем бит, бездә бит теге образование булмагач, цветовое решение үзебез подбирать итәбез. То есть мастерлар килә, уже 20-30 ел гомер буе эшләгән мастерлар килә. Кожевниклар даже мастерлар килә, карыйлар. Менә бу дөрес түгел инде. Ничек миңа ашый инде ул менә шундый прям сезгә менә шулай ясамасагыз, без ясамасак, шундый бер чыкмас шундый сочетание, то есть безгә ул позволительно. Менә бу бер зур как бы да, минус бар, то, что образование бездә юк, угыра кирәк. Но и все-таки, если менә синең желаниесең бар, ничә башланмаска. Без бит башладык, менә килеп чыга, матур килеп чыга. Кеше шулай динде, матур килеп чыга. Монда бәлки ничектер кешегә якындыр ул безнең халыкчанлык булу. Нидә булса сәнгати, анда без бит аңа омтылмыйбыз сәнгати, нидә булса әсәр чыгару. Без үзебезгә ничек шулай эшләргә тырышабыз. Менә Фәрит әйткәнчә, ул бизәкләр бар бит инде, аны нәрсәгә уйлап чыгара, ул чәчәге бар аны. Аны менә дөрес иттереп үзебезчә төсләрен кулланып эшләнгәнгә күрә генә, ул кайбер вакытта бик уңышлы килеп чыга. Кайбер вакытта бәлки ничектер дөрес тә түгелдер инде. Аннан соң инде төзәтмәләр дә кертәсездер. Һәрбер әйберне бөтен кеше никадәр кеше җишанда шул кадәр күз аллавы. Ул аны үзенчә күрә. Менә безнең әлегә менә шулай итеп эшләребезне шаталар икән, без бик канәгать, әлбәттә инде безгә дөрес өйрәнәбез без. Безнең шундый күп шөкер безнең татар нәшриятында шуны хәле күп ярдәмлекләр. Шөкер безнең мастерларыбыз, аннары менә шушы тарихи бизәкләрне өйрәнүчеләр бар, тарихчылар бар. Алар шуны хәле күп мәгълүмат калдыралар. Менә шул китапларны без кулланабыз, укыйбыз. С другой стороны, менә үзгәртеп бузмаска да икенче яңа орнамент чыга инде. Без йөрибез выставкаларга, ярмаркаларга, мероприятияларга чакыралар инде. Анда күп дизайнерлар. То есть безнең менә Татарстанда действительно күп дизайнерлар. Шундый күп бик әйбәт дизайнерлар, но, к сожалению, без 7 ел уже йөрибез бит, 7 ел менә бу мендәрләрне тегәбез. 7 ел башлыйлар, 1-2 елдан бетәләр инде. Түземлек җитми. Түземлек тә җитми, ул бит инде шундый күп акча китерә торган әйбер түгел бит инде. Менә безнең узкая специализация татар мендәрләре, татар орнаментлары, без ток татар орнаментларын кулланабыз, тырышабыз инде. На самом деле бик күп акча китерә торган әйбер түгел. То есть без просто менә шиттә безнең татарларда әзрәк орнамент интерьерда татар милли әйбер булсын өчен. Бу как бы хобби. Бу бизнеста түгел әйтәләр кеше, менә бизнесмен. Бизнес түгел, бу кул эшләрен бизнес була алмый, просто хобби була. Не считая печатной продукции инде. А менә бу бит инде бу аппликация, аның машинный вышивка булса да, анда күбесе 50%-тан артык кул белән эшләнә. То есть пока бездә менә бу технология буенча лазерный леска не применяет алмыйбыз. И күп эшләр хобби булмаса, бу эшләрне эшләп булмый. Менә мендәрләр чыннан да искиткеч матур. Аларны инде күп очракта бүләккә дип, шул ук вакытта инде интерьер өчен дип ала торганнардыр. Әмма көндәлек тормышта әлеге мендәрләрне куллану уңайлымы? Уңайлы. Көндәлеккә безнең алалар әле яңа аны алалар. Менә ничек дип әйтәм, җиһазны өйдә йорт җиһазын алыштыралар, безгә ул уңайлы иде дип сорап алалар. Әле безнең теге менә улы әбиләргә дә алалар. Менә шуңа ятсам рәхәт була, җайлы дип алучылар тагын бар инде. Балаларга бик күп эшләтеп алалар. Бишекләргә алалар, андыйлары бар, шулай кулланалар. Түмендәрен керттек әле без.
Ага. То есть Килен- біздің килен міне қарсы алғанда? Традициялары бізде саклана. Традиция, да, можно сказать, мына біздің районда, Қарша район, біздің районларда мына шуны традицияны возрождайттық. То есть нечаянно шулай келіп шықты енді, Давам итәбез. давам итәбез енді, то, что Нинди мына мотор иш. киленні мендер белән каршылалар. Килен біздің мендерге Басып керә. басып керә инде. Әйе. То есть, ну, Тепло безгә аяң белән бер яктан уйласаң да мендәргә басалар бит. Но с другой стороны, килен яңа тормышка безнең мендәргә басып кирип китә бит инде. Безгә ул биргәндә обязательно бисмилла биреп әйтеп, бәхеткә булсын дип бирәбез. Менә бу яңа семья, яңа килен бу өйгә, яңа тормышка безнең мендәр басып, действительно тормышка кирип китсә, Икеләтә рәхәт инде. Икеләтә рәхәт, особо удовольствие. Исемнәре дә чигелгән, түрдә дә тора. Ул аларны гомерлеккә, нәселдән нәселгә кала торган бүләктә булып санала. Димәк инде бу традицияларны безнең дәвам итү дип әйтик инде, гаиләдә ничектер җылылык барлыкка килә. Үзенә бер төрле аның тәрбияви ягы дагы бар. Аңа да өлешебез керәдер дип өметләнәм инде мин. Әлбәттә. Шуңа күрә менә Фәрит әйтмешли, Самое главное, наверное, это біз уйлыйбыз, что менә бер капелька традицияны тамчы. там бер тамчы инде ул. Пускай бер тамчы булса инде, бер тамчыдан икенче тамчы бит инде уже күпкә китә. Менә без бу бер тамчы возрождение традицияны Без өлешебезне кертәбез. Әз генә булса да. Тырышабыз инде. Дип уйлыйм. Менә хөрмәтле кунакларыбыз, сезнең белән Печән базары фестивале хакында да сөйләшеп узган идек. Хәзер әйдәгез бергәләп Казаныбызны шаулатып, гөрләтеп беткән әлеге фестиваль хакында сюжетта карап үтик әле. Анда инде сез дә катнаштыгыз. Игътибар экранга. Әйбәт. Узган атнаны Казан үзәгендә Печән базары фестивале гөрләде. Әлбәттә, биредә саба мендәрләрен дә очратырга була иде. Без инде монда икенче тапкыр катнашабыз. Мөхит өчен татарча сәүдә. Аралашабыз, иң беренче чиратта аралашабыз. Үзебез шикелле үк һөнәрчеләрне күрәбез, яңа эшләр белән танышабыз. Чын оста кулларның эшләрен күрәбез. Вак һөнәрчелек сыйфатында башланып киткән эш бүгенгесе көндә бар республика таный торган брендка әверелгән. Моның сыры нидә? Бу уңышны кабатлау өчен ниләр кирәк? Иң беренче тырышлык һәм үзеңнең милләтеңнең ярату беренчедән милләтеңдәге булган үзенчәлекле матур бизәкләргә мөкибән китүдер инде. Менә шуны халык арасына чыгарасы килү. Безнең әле башлангычы гынадыр дип күз алдына китерәм, чөнки әле өйрәнәсе, эшлисе, тырышасылар. Бирсен Ходай насыйп булсын. Безгә исә Лилия ханымның сүзенә кушылып амин дип өстисе генә кала. Вафиннар гаиләсенең эше моннан арада бүгенгедәй матур дәвам итсен. Шыннан да менә мондый фестивальләр безнең милли дизайнерларыбызны халыкка күрсәтүдә, танытуда зур эш башкара дип әйтергә кирәк. Менә шулай да бүгенге көндә менә мондый милли ярминкәләр җитәрлекме бездә? Милли ярмаркалар җитәрлек әйтеп була инде, потому что күп булса тоже бик нашар мероприятиеларда Министерство культуры Татарстан бик күп нәрсә үткәрә. Менә мин быел гына Чечняга барып кайттым. Грозныйда булдык. Всероссийский конкурста икенче урын алып кайттым. Мелочь приятно. Якутияда булдык. То есть анда Министерство культуры мероприятия безнең Сабан төбендә якутларга күрсәтте. На самом деле мероприятие бик күп. Бөтен мероприятиеләр булып бетереп булмый. Бер Сабан туйлары бит инде безнең һәр авылда, һәр районда, һәр шәһәрдә уза бит инде ул бит. Бер Сабан туй бер ярты елга сузыладыр бит. То есть бөтен Сабан туйлары, бөтен мероприятие безнең дизайнерларын чакыралар. Мен үзем әйтәм инде безнең дизайнерлар инде. Было бы желание. То есть желание булса, бөтен мероприятиеләр җитәрлек. Менә ничек уйлыйсыз? Безнең милли эшләнмәләребез тагын да популяррак булсын өчен безгә тагын ниләр эшләргә кирәк? Пропаганда кирәк. Бу инде күбрәк социаль челтәрләрдә дәдер. Әйе, менә ничек дип әйтим, кулланылышта күрә без бит яратабыз сарафанный радио дибез. Бу сарафанный радио белән генә ярак китеп булмый. Әлбәттә безгә социаль челтәрләр бик нык ярдәм итә. Анда да куеп аннары соң менә шушындый масса күләм мәгълүмат чараларында яктырту, аларны ничектер күрсәтү,
ул бик зур ярдәм инде. Әгәр дә менә шушындай кул эшләрен Мәктәптән кертеп бирү. Менә хәзер без заказ килде, инде алабыз да милли. Бер мәктәпкә, например, егетләргә, кызларга милли безнең бизәклән значоклар ясыйлар. эмблема. Эмблема ясыйлар. То есть менә егетләргә бер, кызларга икенче төрле. То есть менә бу аңладым инде родительская инициатива. Ну, бик әйбәтле, бик менә садиктан башласам, бер бала бакчасыннан башласам, менә өйрәтергә баланы. Ул уже зур үскәч, менә безнең үзе кереп китә инде. То есть бу милли әйбер булмаса, уже как-то неуютно себя чувствовать башлый. Менә популяр блогерларга, шул исәптән артистларыбызга мөрәҗәгать иткәнегез бармы? Үзләре киләләр. Үзләре киләләр. Юк, әйберләребезне сорап алалар инде. Сорап алгач рәхмәт әйтеп үзләре Рәхмәт әйтәләр. ясыйлар. Махсус аларга мөрәҗәгать иткәнебез булмады. Ничектер андый Без үзебез шундый зур дизайнерлар турында хис итмибез инде. Юк, ала кадәр теге безнең эшне таратыгыз дигән андый мөмкинлек теге алай дип ничектер тыйнак скромный кеше. тыйнак әйе. кеше без. Алай дип түгел. Юк, әгәр дә инде аласылары килә икән, әйтәләр икән, без рәхмәтле. Мәҗбүриләп кешегә үзеңнең иҗатыңны берничек тә тагып булмай. Ошатып алсалар гына. Аның сыйда аның кадере дә кими торгандыр. Кадере дә кими. Менә ошатып алалар икән, бик рәхмәт. Димәк, чынлап тагын ошатырлык. Булай мәҗбүриләп кешегә үзеңнең әйбереңне тагу, аны кеше үзе сайлап алырга тиеш. Менә сез чакырдыгыз бит безне, без килдек. Рәхмәт Артистлар да килгәнегез өчен. шулай сорасалар, без дә килербез. Әйе. То есть, шулай. Менә ни кызганыч, шуның белән безнең инде тапшырыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Мин иңелек әйтерем. Иң беренче сәламәт. Сәламәт тән сәламәтлеге һәм инде безнең ничек дип әйтим, күңел сәламәтлеген теләрем. Күңел сәламәтлеге була әгәр дә туган ягыңны яратып яшәсәң, туганнарга мәрхәмәтле булсаң, туганнарга мәрхәмәтле булгач инде бүләкләр дә бирәсе килә. Шуңа күрә менә шушындый матурлык арасында яшәсеннәр, матурлыкны үзебезнең милли рухыбызны онытмыйча, үзебезнең туган якны онытмыйча, әби бабаларны, әти-әниләрне хөрмәт итеп яшәү, ул ничектер күңелгә дә рәхәтлек бирә, ул кеше үзе дә бәхетле буладыр дип уйлыйм. Шуңа күрә бер генә теләгем бәхетле булсыннар. Миннән шундый матур сүзләр әйтә алмыйм инде, мин 50% урысча татарча әйтәсе килә. Менә бездә не по навязыванию, а кешеләр үзләре татар әйберләрен кия башласа, татар орнаменталистиканы куллана башласа, бик әйбәт булыр. Безнең бит шундый матур киемнәр бар. Шундый менә күп кеше әйтер инде, менә картайгач түбәтәй кияргә кирәк дип, түбәтәй дә матур. Киемләре дә матур безнең. Без нишәптә менә шит киемләрне кия башлыйбыз, матур. Үзем дә шулай шитне кидем инде. Ну, Үзебезнекен күрмибез, шулай бит. үзебезнең күрмибез. Менә сездә матур футболка кирәк инде. Махсус кидем. Әйе. Рәхмәт. Кешедән кирәк. Менә без тоже именно татар әйберләрен итәбез, что безнең татар әйберләре таралсын. Һәрберсе яшьтән модный дип киеп бирсә, самая большая благодарность була инде. Монда сүз юк инде. Менә бер пожелание. Безнең татар киемләрне, безнең татар культураны, безнең татар телне, театрны күрсәтергә кирәк. Мин нишәп әйтәм, менә бу вакытта 4 ел йөрим выставкаларга, мероприятияларга. Шит кешеләр яратып карыйлар. Шит менә Якутиягә барган, выставкада басып торып, шират мен в шоке булдым. Якутлар безнең татар мәнзәрләрне прям стильдән, әле президент килмәгән, уже прям растаскивать итә башладылар. Якутлар бик приятно. Безнең татар әйберләрне шиттә яраталар. Без гордиться итәргә тиеш. Без татар, менә татарлар шундый менә матур культура бар. Должны гордость переполнять. Сүзем юк.
Килешәм сезнең белән. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Менә шундый сыклангыч шәхесләр бездә бүген кунакта иде. Сезнең белән саубуллашабыз. Алга таба да бары тик уңышлар телибез. Эшләрегез уң булсын, гел үсештә булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән саубуллашам. Очрашуларга кадәр.